Сәрнісіз қайырлы күн. Біздің енді шираттағы брифинг ол Мәғарифқа бағышланыр. Барыбызға да мәғлүм болғанша 2021 жылда бізні бик танық жауаплы шара күтті. Ол да болса енді Мәғариф қызметкерлерінің республика көлем ағыз кеңешмесі біздің Оқтаныш районында узачак. Мына шушы мақсаттан енді біз бүгінгі брифингта сөйләшіп кетірбіз. Біздің әзірлік ішлері бойынша һәм енді нендейрек біз енді темаларға тоқталабыз һәм нендей біздің партнерлар болашақ шушы ағыз кеңешмесін уздырғанда мына шулар бойынша біз бүгін сөйләшіп кетірбіз. Біздің тема Мәғариф, білім һәм балаларыбызға білім һәм тәрбие беруде, оқытушыларның һөнәри осталыкларын арттыруда Оқтаныш районы белән югары уку йортлары һәм Казан федераль университеты арасындагы хезмәттәшлек максатчыл программалар турында біз бүгін фикер алышып китәбез. Барыбызга да шулай ук мәгълүм булганча, безнең Казан федераль университеты белән тыгыз эшчәнлек ул 2019 елда КФУ тарафыннан Октаныш районында уздырылган фәнни десант вакытында килешү нигезендә башланып китте. Бу вакытта инде безнең Алабугадагы институт КФУның безнең инде Октаныш районына килеп безнең югары класс укучылары өчен фәнни десант уздырдылар һәм инде алар үзләренең проектларын тәкъдим иткәннәр ул вакытта. Һәм инде монда шулай безнең инде Казан федераль университетының ректоры Ишат Рафхатович та сәфәр кылган иде безнең Октаныш районына һәм гимназия базасында Октаныш муниципаль районы һәм Казан федераль университеты белән безнең инде районның ике арада килешү төзелгән иде. Шушы килешүдән соң инде безнең күп кенә уку йортларында федераль университет белән тыгыз эшчәнлек башланып китте. Бу инде безнең электә гимназия базасында инде без өлешчә шөгыльләнә идек Казан федераль университеты белән аларның инде ИФМК институты белән телләрне өйрәнү буенча һәм инде балаларны олимпиадаларга әзерләү буенча аларның сәләтләрен ачу һәм ныгыту буенча инде безнең хезмәттәшлек бара иде. Инде менә шушы килешүдән соң инде безнең хезмәттәшлек тагы да ныгайды, тирәнәйде дип әйтергә кирәк. Безнең безнең инде Мәғариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсенең бүгенге көнгә якынча темасы да билгеле. Ул инде безнең милли традицияларга нигезләнеп киләчәкне формалаштыру дигән тема астында узыр дип көтелә. Безнең инде темалар министрлар кабинетына җибәрелде. Без инде алардан инде көтәбез инде безнең теманы раслауны. Шушы тема астында инде безнең юл картасы төзелде. Безнең инде балалар бакчаларыннан алып һөнәри белем бирүгә кадәр Октаныш муниципаль районында Мәғарифның системасы булдырылган, структурасы уңышлы гына эшләп килә һәм менә шушы структура нигезендә безнең инде юл картасы төзелде һәм ныклы гына әзерлек эшләре бара дип билгеләп үтәсе килә. Безнең инде нигездә Казан федераль университеты белән эшчәнлек һәм инде алар белән безнең инде проектлар, нинди проектлар без тормышка ашырачакбыз. Менә шушы август киңәшмәсе кысаларында безнең инде биредә гимназия директоры Хаева Венера Насиховна һәм инде техникум директоры Шамсунова Ландыш Җодатовна шулай ук биредә катнашалар. Алар инде тирәнтенрәк сөйләп китерделәр. Безнең инде Казан федераль университеты һәм инде шулай ук башка югары уку йортлары белән дә аларның килешүләре, эшчәнлекләре бик матур гына бара. Алар инде һәрберсе үзләренең чыгышында ныклап инде бу сорауга ачыклык кертерләр. Шуңа инде мин сүзне хәзер биреп үтәсе килә район Мәғариф идарәсе җитәкчесе Шакирова Рәнәзия Митян кызына. Ул инде безнең Мәғарифтә кадрлар әзерләү һәм укытучыларның һөнәри осталыкларын арттыруда югары уку йортлары Казан федераль университеты арасындагы хезмәттәшлек турында шулай ук үзенең фикерләрен җиткереп үтә. Рәхмәт. Хайырлы көн барыгызга да. Районыбызда белем бирү процессын оештыруда югары уку йортлары белән без тыгыз элемтәдә эшлибез. Бүген инде мин шушы юнәлешләрнең икесенә генә тукталып китәсем килә. Беренчесе район мәктәпләрен педагог кадрлар белән туплау,
икенчесе инде эшләүче укытучыларның һөнәри осталыкларын арттыруда белем күтәрү курсларына җибәрү. Белгәнебезчә, 2016 елдан авыл мәктәпләрендә математика, физика, химия, биология башлангыч сыйныф укытучыларына булган ихтыяҗны алып, максатчан укырга керү проекты гамәлгә кергән иде. Бүгенге көндә безнең районыбыздан 15 студент, 15 студент шушы максатчан уку программасы буенча укыйлар һәм әйтеп үтәсе килә, әгәр аларның уку йортларын сайлаганына игътибар итсәк, 15 студентның 10-сы КФУда укый. КФУда Казанда 9-ы, берсе инде КФУның филиалы Алабуга институтында белем ала. Һәм 5-се Яр-Чаллыда педагогик университетта белем алалар. Әйтеп үтәсе килә, инде быел безнең беренче чыгарылыш, 5-нче курста 5 студент безнең быел планлаштырыла инде районга эшкә кайтырга. Шуларның 2-се Казан федераль университеттан физика һәм информатика укытучысы, ул гуманитар гимназия интернатка укытырга кайтырга тиеш. Һәм инде икенчесе туган тел һәм башлангыч сыйныф укытучысы, шулай Казан федераль университетында белем алучы, ул инде Татсуксу мәктәбенә эшкә кайтырга тиеш була. Калган 3-се Яр-Чаллы педагогик университетыннан беренче мәктәпкә 2 укытучы, математика, информатика һәм башлангыч сыйныф укытучысы һәм берсе икенче мәктәпкә, ул инде шулай башлангыч һәм чит тел укытучысы. Әйтеп үтәсе килә, инде һәрбер менә беренче курс студентларына игътибар итсәк, алар барысы да безнең КФУда белем алалар. Икенче юнәлеш ул безнең укытучыларның белем күтәрү курсларына җибәрү. Соңгы 3 елда белем укытучыларның нинди уку йортларын белем күтәрү курслары өчен сайлаганына игътибар итсәк, беренче урында безнең Яр-Чаллы педагогик университет тора. Моны инде без Актанышка якын булу белән дә аңлатабыз һәм күбрәк безнең башлангыч сыйныф укытучылары һәм татар теле әдәбият укытучылары Яр-Чаллыны сайлый. Инде фән, башка фән укытучылары алар Казан федераль университетында үзләренең белем күтәрү курсларын үтәләр. Һәм популяр булган Алабуга педагогик институты технология укытучылары аларны сайлый һәм инде Казандагы укытучыларның белемнәрен күтәрү институтында күп кенә укытучылар безнең шушы курсларда укып кайталар. КФУ белән хезмәттәшлеккә килгәндә тагын бер юнәлеше аның менә соңгы 2 елда безнең мәктәп җитәкчеләренең белемнәрен күтәрү буенча, аларның һөнәри осталыкларын арттыру буенча лидерлык нигезләре дигән проектка кушылдык. Беренче елны ул мәктәп директоры, бу проектта мәктәп директорлары укыды. Инде икенче елда мәктәпнең административ командасы, ягъни директорлар һәм аның орынбасарлары бергә команда белән эшләргә өйрәнделәр. Һәм инде уку ахырында алар фәнни җитәкчеләр белән берлектә проект якладылар. Һәм күбесе аларның проектларны гамәлгә кертә башлады. Без аларны инде август киңәшмәсе кысаларында әлеге проектларны шулай катнашучыларга тәкъдим итәчәкбез. Алабуга педагогия институты белән укучыларның профориентация юнәлешендә бик актив эш башлады. Быел инде безнең районыбызның чыгарылыш сыйныф укучылары үзләре шушы Алабугага чакырылды иде. Алар Алабуга институтында булган студентлар көнендә катнаштылар һәм бик яхшы тәэсирләр белән кайттылар. Чөнки инде монда әлеге институтның директоры үзе балалар белән очрашып, институтның эшчәнлеге белән, студентлар тормышы белән таныштырды һәм инде җавап итеп алар үзләре дә безгә шулай Актанышка килделәр һәм фәнни десант дип әйтсәк тә була, көн дәвамында инде менә узган атнада гына
Көн дәвамында безнең районыбызның укучылары белән бердәм эшчәнлек алып бардылар. Әйтеп үтәсе килә инде шуңайдан бу проектлар безнең КФУ белән оештырылган проектлар дәвамлы булыр дип ышанабыз инде һәм бу безгә һәм безнең укучыларыбызга бик ошый. Шуңа күрә инде алга таба да яңа шушы хезмәттәшлек кысаларында әлеге университет белән берлектә эш оештырырга планлаштырабыз. Гимназияның үсеш концепциясы да КФУ галимнәре белән берлектә төзелгән. Ул инде берничә елны үз эшен алачак дип торабыз. Ул концепция нигезендә инде гимназия бүгенге көндә үзенең эшен башлап җибәрде һәм дәвам итәчәк берничә ел дәвамында. Нидә КФУның институтларына килгәндә инде гимназия ачылганнан бирле 2011 елдан бирле без КФУның 2 институты белән тыгыз элемтәдә торабыз. Ул Алабуга институты һәм филология һәм сәнгать институты белән. Безнең алар белән эшләнеп килә торган 11 фәнни түгәрәк эшләп килә. Бүгенге көндә без инде аны бер исем астына җыярга дип уйладык. Ул филология һәм сәнгать үзәге төзелеп килә. Бу инде моның ишенә инде безнең рус теленнән яшь филолог фәнни түгәрәк, рус әдәбиятының яшь әдәбиятчы, татар теле тел дәрьясы, татар әдәбияты яшь әдәбиятчы, инглиз теле тәрҗемәчеләр, сәнгать иҗат түгәрәге һәм шулай ук инде биологиядән безнең фән түгәрәге һәм гарәп теле буенча Абугалисина теле дип аталды инде без аны без моны бу елдан башлап җибәрәбез. Бу инде киләсе елга безнең гарәп теле икенче чит тел буларак кирип киткәч, бу түгәрәк инде безгә ныгытып олимпиадаларга әзерләргә балаларның фәнни эшчәнлеген әзерләгәндә, проектлар әзерләгәндә дә кирәк булачак. Ни өчен без бу фәннәрне алдык? Чөнки безнең балалар барыбер КФУның институтларына керәләр. Менә филология һәм сәнгать институтының да һәр елны безнең 5-6 бала анда укырга бара. Филология сәнгать институты безгә мохтаҗ, без аларга мохтаҗ. Без менә шул бер-беребезне аңлап, ул институт белән безгә ни кирәк, алар безгә ни бирәләр. Бу нигездә без тату эшлибез. Безнең башлангычны алар һәр вакытта күтәреп алалар һәм аларның үзләрендә инде булган яңа идеялар, менә шулайрак эшләсәң ничек булыр икән, иң беренче барып апробация безнең гимназиядә үтә. Бу фәнни түгәрәкләр эшендә нәрсә эшлибез? Без монда әлбәттә проектлар эшли балалар. Һәрбер түгәрәкнең аның гимназия ягыннан да җитәкчесе бар һәм шулай ук институтлар ягыннан да җитәкчесе бар. Я инде булар деканнар, я кафедра мөдирләре, я булмаса профессорлар составыннан. Әгәр дә инде искә төшереп битсәк, безнең 2011 елдан бирле КФУ институтлары белән гөрләп торган республика күләм конференциялар үтә җылына мәртәбә. Ул безнең соңгы елларда тотылып торды, ләкин біз аны бу елдан яңадан торгызып, ул менә мәйданчыкларны булдырып яңадан эшли башларбыз дип торабыз. Бу августовкага безнең күрсәтә торган нукталарның берсе дә булып торачак әле. Һәм инде біз КФУның югары уку йортларынан тыш, без тагын аның мәктәпләре белән дә хезмәттәшлек итәбез. Без менә күптән түгел генә Ингелна Апыш белән берлектә Мәгариф идарәсе һәм минем гимназия җитәкчелеге белән берлектә IT лицейга белән хезмәттәшлек итәйек. Булай да анда барып аларның эш тормышлары белән кызык танышып кайттык. Һәм бу елны безнең җәйге лагерьның берсменсы битенге гимназияның безнең үзебезнеке монда инде IT лицей белән берлектә үткәребез дип торабыз. Балаларны да таныштырып, эшчәнлекне дә шуннан башлап җибәрәбез дип. Әлбәттә инде бүген IT юнәлешсез, ул инде күз алдына мөмкин китереп булмый безнең тормышны. Безгә барыбер IT юнәлештә бүгенге көндә мохтаҗбыз. Һәм шулай ук тагын КФУ институтларынан тыш, менә Фәннәр академиясе белән дә эшчәнлек безнең башланырга тора. Анда да әдәбият, татар әдәбияты буенча бер үсеш ноктасы билгеләрбез дибез. Алар белән дә берлектә инде эшне. Әлбәттә инде һәр яңа мәктәп ачылгач кадрларга мохтаҗлык бар. Шулай ук КФУның Казан федераль университетының төрле институтлары белән дә кадрлар кайтару буенча сөйләшүләр алып барабыз. Актаныш технология техникумның максаты ул сыйфатлы белем бирү, студентларга һөнәри ныклы белем биреп чыгару. Менә шу юнәлештә төрле эшләр алып барыла.
һәм бер юнәлеш булып тора инде безнең югары уку йортлары белән килешү төзү. Бүгенге көндә безнең 4 югары уку йорты белән килешү төзелгән. Белгәнегезчә инде авыл хуҗалыгы университеты белән, ветеринар академия белән һәм Тимирязев исемендәге Казан инновацион институты белән безнең килешүләр төзелде. Һәм инде 9 март көне Казан федераль университетының Яршалы институты белән безнең килешү төзелде. Әлбәттә, бу килешү төзелгән вакытта инде без иңелек инде үзебезнең студентларыбызны анда укырга кертүне генә максат итеп куймыйбыз. Иңелек безнең төп максатыбыз инде бу үзара файдалы хезмәттәшлек булсын иде. Һәм шулай инде бу безнең эшчәнлек план нигезендә алып барыла. Алдан планнар төзелеп, узган елда менә Казан федераль университетының ректоры Гафар Ишатрафович килештән соң инде бу Казан Яршалы институты белән килешү төзү турында фикер әйтте һәм инде эшчәнлекне алып барырга кушты. Һәм инде ел дәвамлы эшләр алып барылып инде менә без быел бу килешүне төзедек. Һәм иңлек безнең бу килешү төзегән вакытта гомумән бу институт белән алдагы әйтеп китегән институтлар белән безнең максат Актаныш техникум укытучыларының мастерларның максатчан укыту һәм белемнәрен күтәрү булып тора. Чөнки бу югары уку йортларында югары белемле укытучылар, профессорлар эшлиләр һәм безнең укытучыларыбызга, мастерларыбызга аларның белемнәре бик кирәк. Шуңа күрә инде менә бу килешү төзегән вакытта иңелек менә шушы үзебезнең укытучыларның белем сыйфатын күтәрү буенча да килешү төзелде. Аннан инде укытучылар өчен дә, студентлар өчен уртак олимпиадалар, гыйльми конференциялар булдыру шундый максат куелды һәм инде без моны әкренләп кенә эшли башладык. Менә студентлар белән узган атнада инде безнең чара үтте. Студентларга бу фәнни-гамәли конференциянең бер баскычы булып тора. Моны без студентлар безгә инде магистратурада укыган студентлар белән эшләдек. Безнең студентлар бик үзенчәлекле, бик кызыклы вакыйга булды һәм инде безнең студентлар яратып кабул иттеләр. Һәм шулай инде бердәм укыту мәйданы булдыру безнең максат булып тора. Фәнни эзләнүләр, эшчәнлеген үстерүдә ярдәм итү турындагы килешү, институтның укытучы профессор составын җәлеп итү, әйтеп киттем инде. Студент һәм укытучы мастерларның фәнни эшләрдә ярдәм итү, аларга фәнни эшләр язуда һәм буларны үстерүдә ярдәм итү булып тора. Шулай һәрбер институт менә без төзегән институтларның аларның материаль техник базасы, лабораториялары бик зур һәм көчле. Менә шул мөмкинлекләрне файдаланып, үзебезнең студентларның белемен күтәрү, укытучыларның белемен күтәрү мөмкинлекләрен файдалану безнең максат булып тора. Һәм төп максатларның берсе инде менә шушы сквозной программалар төзү. Нәрсә соң сквозной программалар? Димәк, без югары уку йорты белән программалар төзибез. Безнең инде студентлар аларның беренче, икенче курсларда укый торган дисциплиналарын, техникум кысаларында укып, һәм монда укырга барып кергәндә инде буларга зачет кына куела һәм димәк безнең студентлар 3нче курска укырга керү мөмкинлеге тудырыла. Һәм менә безнең шушы килешү нигезендә без Яршалы институты белән сквозной программа 5 юнәлеш буенча сквозной программалар эшлибез һәм инде 3нче курска укырга керү мөмкинлеге тудырыла. Һәм шу килешү нигезендә инде безнең кабинетларны җиһазлап бирүгә сөйләшелде. Бу инде ЧПУ кабинетлары, мехатроника, төзелеш кабинетларын безгә алар оборудовать итәргә, җиһазларга ярдәм итәчәкләр һәм инде үзләренең бу юнәлештә укыту программалары белән дә безгә ярдәм куллары сузачаклар. Бүгенге көндә шулай ук студентлар белән онлайн лекциялар оештыру һәм инде иңелек ул профориентация булып тора. Бу югары уку йортына укырга керү юнәлеше дә булып тора. Чөнки инде менә безнең хәзер бу атнада студентлар белән сөйләшүләр башланды. Кайсы студентыбыз шу Яршалы институтына керергә тели. Һәм әлбәттә без студентларыбыздан, ата-аналарыннан шундый уңай фикерләр ишеттек. Чөнки Яршалы безгә якын һәм безнең техникумга якын белемнәрен дәвам итү мөмкинлекләре бар. Һәм инде без бу уку елын гына бетергән түгел, алдагы уку елында бетергән һәм югары уку йортында белем дәвам итәргә теләгән студентларыбызны безгә элемтәгә керүгә сорыйбыз инде һәм аларга тулы мөмкинлек бар менә югары уку йортында үз укуларын дәвам итәргә. Актаныш мәгарифенең республика күләмендә аның инде бүгенге көндә дә үзенең тоткан урыны, йөзе бар. Без инде күп кенә позицияларда алдынгылардан булып барабыз. Инде менә безнең хәзер шушы фәнни җитәкчелек астында, Казан федераль университетының фәнни җитәкчелеге астында без инде тагын да үзебезнең Актаныш муниципаль районының мәгариф системасын
тагын да ныгытырбыз дип ышанып каласы килә инде. Һәм инде без матур гына менә шушы республика күләм авыз киңәшмәсендә инде югары уку йортлары белән эшчәнлекне республика күләм күрсәтербез дибез инде. Һәм менә шушы нигездә инде Казан федераль университеты белән ул әлбәттә булачак. Аның астындагы башка институтлар белән, менә гимназия, шулай ук техникум базасында безнең Алабуга институты белән дә, Шаллы институты белән дә, Тел һәм сәнгать институты белән дә, һәм инде шулай ук безнең башка Казан федераль университетының башка институтлары белән дә хезмәттәшлек турында сөйләп киттеләр. Университет белән эшчәнлек нәтиҗәсен без менә шушы авыз киңәшмәсендә республика күләм инде күрсәтербез дип торабыз. Ассызыклап китәм, 9 март көнне бит инде Кабаттан безнең Актаныш районында тарихи очрашу булды. Кабаттан безнең Казан федераль университеты ректоры Гафуров Илшат Рафкат улы үзенең калган институт ректорлары белән Актанышка шулай ук эшлекле сәфәр кылынды бит инде. Бу эшлекле сәфәрнең инде төп сәбәбе булып, әлбәттә менә шушы безнең авыз киңәшмәсенә әзерлек, бердәм әзерлек, яңа безнең проектлар билгеләнде, килешүләргә кул куелды һәм инде Казан федераль университеты белән Актаныш муниципаль районының бердәм юл картасы булдырылды. Шушы юл картасы нигезендә инде без матур гына уртак эш башкарабыз дип ышанып каласы килә. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Казан федераль университеты ректоры Гафуров Илшат Рафкат улына, аның командасына инде бердәм эшчәнлекнең матур нәтиҗәсен Алла бирсә тиздән күрербез дип ышанып каласы килә.